Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Қатлаулы мәсьәлә. Күңелебез Аллаһ каршында булган тугрылык, ихласлык, чиста күңел, иман. Ул җәмәгать безнең дәврдә генә түгел, сахабалар вакытында да аларның күңелләрен борчыган мәсьәлә мунафиклык, икейөзлелек. Мунафик кем соң ул? Синең каршында ул яхшы, мөселман, тугры, әманәтле, Аллаһка ышанучы, Пәйгамбәрне кабул итүче, зарарны эшләмәүче, ләкин дә синең артында үзе калса, Аллаһ белән үзе Аллаһ каршында үзе генә калган вакытта ул имансыз, Аллаһка ышанмый, яки диннең ысулларына ышанмый, Пәйгамбәрне кабул итми, Пәйгамбәр рәвешендә. Шул вакытта алдалый, шул вакытны үзенең вәгъдәсенә хилафлык китерә. Җәмәгать, әлбәттә, хәтта сахабалар да бу мәсьәләдә шундый куркыныч күргәннәр үзләренә: мин Аллаһ каршында тугрымы, юкмы? Иманымда. Чөнки мөселманнар белән бергәләп булган вакытта шул хәтлек ихласлы рәвештә гыйбадәт кылам, дуалар кылам, изгелекләр эшләсе килә. Үзем калсам, әшәкелек, гынах, яман уй фикерләр башка керә башлый. Мин мунафик түгел микән дигән сораулар килеп чыккан сахабаларда. Әлбәттә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аларны тынычландырып сүзне тапкан. Аллаһ Тәала Кур'ан-ы Кәримдә дә әйтә бит: "Истәгъузу биллаһ. Истәгъузу биллаһ. Иннал мунафикина юхади'уна Аллаһ ва хува юхади'уһум ва иза каму иля-ссалати каму кусала юрауна ан-наса ва юзкуруна Аллаһа илля қалила." Аллаһ Субханаһу Тәала әйтә: "Шундый мунафиклар, икейөзле кешеләр, кайсылар кыямәт көнендә җәһәннәм утының иң төбендә булачаклар." Аллаһ Тәала әйтә: "Алар ди Аллаһны алдасылары килә ди. Ләкин дә белегез ди, Аллаһ каршында алар алдакчылар. Аллаһ Тәаләне адаштырасылар килә, ләкин алар Аллаһ каршында адашканнар." Аларның сыйфатыннан әйтә: "Алар ди намазларына баскысалар, алар ялкау хәлдә басалар намазга. Юраун нас, фақат кешеләр каршында үзен күрсәтер өчен ди. Һәм дә Аллаһны искә төшерсәләр, сүзләрендә бик әз искә төшерәләр." Хәзер җәмәгать, хәтта мөселман кешесе дә үзенә сорау бирү мөмкин. Кара әле, чынлыктан бит иртәнге намазга торган вакытта мәчеткә барасы килми, яки барсам да аны ялкаулык белән генә үтим, яки кайр вакытны хәзрәт менә юксыначак, әти-әни эшелтә белдерәчәк дигән сүзләр белән торам бит инде намазга. Мин мунафик түгел микән дигән уй фикер керә җәмәгать. Әгәр дә без Аллаһны дине хак дип, һәм дә бу Аллаһның фарызы дип торсак, җәмәгать, үтәргә кирәк, хәтта ялкаулык хисе керсә дә җәмәгать, хәтта әтиенең сүзеннән курыксак та, яки хәзрәт мине эзләр һәм дә күрмәсә аннарсын шелтә кылар дип без уйласак та, кадерле җәмәгать, бу иман белән эшләнелә һәм дә сез мунафик түгел. Ләкин дә халисан мунафик кем булып тора? Нифак шәригатьтә ике төрле: зур һәм дә кеше. Зур нифак, җәмәгать, аны галимнәр билгеләделәр. Алар шулар кайсылары күңелләре белән Аллаһка ышанмыйлар. Яки Аллаһка ышансалар да Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям пәйгамбәр итеп күрмиләр. Яки гомумән ислам диненә ышанмыйлар, Кур'анга ышанмыйлар. Һәм дә иң кабахәтлеге, алар мөселманнарга карата дошман хәлендә булып торалар. Шушы күңелдәге булган серләрен алар яшереп, мөселман каршында, Пәйгамбәр каршында, безнең каршыбызда үзен ихласлы, чиста, пөхтә, иманлы мөселман дип күрсәтәләр килә. Хәтта алар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям каршына килеп баскан вакытта без шәһадәт китерәбез: Мухаммад син Аллаһның расулы, нәбие, пәйгамбәре дип әйткәннәр җәмәгать.
Ләкин дә Аллаһ Субхану Тәала ничек аларны сыйфатлый? Истауду билләh ва иза лакул лазина аману қалу аманна. Кайсы жан алар мусламаннар арасында булган вакытта әйтә, без Аллаһка ышанган мусламаннар. Ва иза халау иля шаятинихим. Кайчан үзләренең дусларым арасында булсалар, имансызлар арасында булсалар, қалу инна маакум иннама нахну мустахзиун. Без сезнең белән борчылмагыз. Кайры вакытны шулай була, наузу билләh, җәмаат. Наузу билләh, әлек бу кеше ислам дине чыкмый, ләкин дә мунафикка якынна яша. Туганыбыз әйтеп куя, син дә мәчеткә йөрисеңме инде? Шуларның арасында тым кайып. Алай дил, йөрим инде шунда. Намаз укыйм, теге барып кайтам инде. Бәлки файдасы булып теге дөньяда дип әйтеп куялар. Бар шундый сүзләр җәмаат. Әлбәттә бу кеше мунафик булмый әле, ләкин дә бик тә хәтәр хәлдә. Бик тә хәтәр хәлдә. Чөнки аларның менә шушы душман, мунафик хәленә якына яшалар җәмаат. Аларның сыйфаты булган нинди? Ягъни пәйгамбәр каршында алар үзен мусламан итеп күрсәткәннәр, ләкин дә арасында алар үзен душманлыгын бәян китереп, мусламаннар өстеннән көлеп йөргәннәр, һәм дә халис пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында Мәккә мөшрикләренә ярдәм иткәннәр, мусламан арасында фитнә салырга һәм дә яһүдләр белән мусламан араларын бозырга. Менә җәмаат махсус шул кешеләр кайсылары зур нифакта, имансыз, кафир дип атала. Менә инде аларның урыны җәһәннәмнең төбе. Шул кешеләр кайсылары гамәлләре белән якын мунафиклыкка. Ул җәмаат фасиклык. Ягъни зур гынахларга кергән, үзенең тугрылык белән бәян булган. Бар бит шундый кешеләр кадерле җәмаат кайсылары ачыктан-ачык хаталар эшләп йөриләр. Намаз укый, ләкин сүгенә. Намаз укый, ләкин алдалый. Намаз укый, үзенең вәгъдәсендә тормый. Без җәмаат аларны мунафик дип әйтмибез. Хәтта мунафикның сыйфаты булса да, алар фасик. Ягъни ачыктан-ачык даими рәвештә зур гынахлар эшләп йөрүче.